Рахим етіп қаршалыз, ижады дуэт, Анисе һәм Фарид. Сендәме танышканда беренче әйткән сүзең нурлар чәчеп бары миңа елмайган иде күзең. Минем һаман истәле уялып алган чагым язмыш миңа бүләк итте ömürгә сине ярым. Исеңдәме иң беренче мине озатуларың үбә-үбә күзләремнән сөеп яратуларың. Минем һаман истә әле кулларымның назлары, бүген дә бит чәчәкләрдә күңелемнең язлары. Сендәме кайчагында көнләшә торган идең, кырыс булсам да кайвакыт барыбер сөям дидең. Минем һаман истә әле